Иңнәремдә авыр бер йөк тора. Җир өстенә килде бу афәт. Кара болыт һич таралмас кебек, әйләнә дә килә мең кабат. Бар тынычлык бетте, күңелләрне өйкәп кенә тора шул ялкын. Хәл сорашып, саулык белим дисәң, килеп булмый хатта бик якын. Туган белән аралышмый, күрше белән күрешмей, кул бирешеп саулык сорау бетте. Янәсе дә ансы килешми. Элек килеп бер карт коры үлсә, авыл белән озата бара идек. Аңладыкмы кеше кайгыларын, ул чакларда әле бала идек. Әлеге шир уйлап тормый, кара, яшен, картын, бала чагасын, бу шаукымнан ничек котылырга, табыгызсың берәй чарасын. Күпме җирдә күз яшь түгелә бит, ташлап китә күпме бәндәләр. Сирәгә халык, бу хәлләргә сүнеп тормас төсле шәмдәлләр. Бу эшләргә кемнәр җавап тотыр, халык хәсрәтләрен кем җуяр? Җиңеп чыксак, түземлекләр өчен һәйкәлләрне безгә кем куяр?